Казан сөйли. Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хәзер без сезнең игътибарга язучы Зәки Зайнуллинның Майор Гаврилов дигән әсәр буенча эшләнгән моноспектакль тәкъдим итәбез. Әсәрне Әсхәр Шакир башкара. Ике класс укуны бетергәч, әнисе Петяны Казанга китергән. Аңарчы әтисез, фәкыйрьлектә үскән сабый Питрәчтә, күрше авылларда хәер эстәп йөргән. Кайсы каткан ипи кисәге, кайсы ике-өч бәрәңге, яисә ярты гөрәнкә он бирә дип сөйли иде ул. Кулаево дигән күрше авылда ул дуңгыз көткән. Шул чакта аңа кемдер әйткән: Нормавыл янында бер рус помещиге яши. Кем дә кем аның этләреннән курыкмыйча капкасыннан кереп, ишек алды аша үтеп, болдырга кадәр барып җитә, шуңа помещик бер шишара ипи белән шикәр бирә икән дигән. Мин кулга яхшы гына таяк тоттым да, киттем теге помещик торган урынга. Капкадан барып керсәм, Миңа бозау кадәрле дүрт усал ташланды. Шул кадәр кире борылып йөгерәсе килә. Аяклар үзләреннән үзләре борылырга итәләр. Тик мин туктамадым. Алга таба атлавымны белдем. Бик шәп тә атламыйм. Әкренәйтмим дә адымымны. Этләр каба төрәләр, өскә ыргылырга итәләр. Ә мин таягым белән бер туктаусыз селтәнәм. Этләр чигенәләр дә тагын абалап килеп карыйлар. Мин һаман барам. Хуҗа кеше өйнең икенче катында балконнан карап утыра икән. Бер сүз эндәшми. Этләренә дә, миңа да. Мин болдырга җиткәч, этләренә бер генә сүз кычкырды. Лежать! Ятыгыз! Мине урап алган этләре шундук яттылар. Бу сорый миннән. Кем малае син? Әлбәдәннән, Санук малае. Нигә килдең? Син өеңнең бусагасына кадәр керә алган кешегә бер каравай ипи, шикәр бирәсең икән. Шуңа килдем. Шикәр яратасыңмыни? Әнием авырып ята минем. Шикәрләп чәй эчерсәм, терелер дип уйлыйм. Үземнең дә ашыйсым килә. Хуҗа артына борылып боерык бирде. Шуннан асрау хатын чыгып, бер ипи, ике зур кисәк шикәр, бер тәңкә акча сузды. Рәхмәт әйттем дә, шуларны кулга тотып, чыгып киттем алпавыт ишек алдыннан. Этләре кымшанмадылар да, шул урыннарында ятып калдылар. Алексей Иннокентьевич Антонов янына урта гәүдәле, төптән юан чыккан, ачык чырайлы бер майор керде. Иптәш полковник, сезнең боерык буенча майор Гаврилов килде. Антонов өстәл кырыендагы урындыкка күрсәтте. Утырыгыз, иптәш майор. Майор утырды да сабыр гына көтә башлады. Антонов алдында яткан кәгазьгә карап, үзе өчен генә укый башлады. Ага. Холкы тыныч. Белеме 8 сыйныф. 1900 елда туган. Милләте белән татар. Татар. Үзе Гаврилов Петр Михайлович. Антонов татарчалап эндәште. Сез керәшен татарымы? Майор сәерсенеп башын күтәрде. Акрын гына җавап бирде. Татар мин. Керәшен татармы, мөселманмы? Әллә тагын кемдер инде. Аллага ышанмыйм мин. Коммунист мин. Мин дә татар бит. Фамилиям Антонов булса да. Мин сезне күргән көнне үк бу кеше әллә татар микән дип уйлаган идем лә ул. Нигә алай уйладыгыз? Йөзегез нурлы. Татар йөзе. Хм, алай икән. Нурлы дисез инде. Нурлы йөзле булса, ул кеше татар була инде. Ә нигә инде алай? Табигать. Без татарны шулай яраткан инде. Бер нәрсә дә эшләп булмый. Нурлы йөз белән яшибез. Ярар. Калдырыйк хәзергә. Әйдә, урыс теленә күчик. Сезнең ихтыярда. Кызыл йолдыз орден алгансыз. Нәрсә өчен? Финнәр белән беренче көннән үк сугыштым. Шуңадыр инде. Рота белән командалык иткәнсез икән. Әйе. Сезнең өчен яхшы перспектива ачыла. Ун ай яисә бер ел укырга. Безнең укыту академик курслар дип атала. Сез укытучымы? Әйе, өлкән укытучы. Татардан укытучы чыккач яхшы инде. Ә мин менә тырышып тырмашып көчкә-көчкә 8 сыйныфын тәмамлап 9-га кергән идем. Ятим үстем мин, әтисез. Хәерчелек, ярлылык. Сез үзегез кайдан? Каян булым инде? Казан каласыннан ерак түгел. Әлбәдән исемле авылдан. Туганнарыгыз бармы? Бөтен Әлбәдән минем туганнар белән тулы. Майор гына булсам да, безнең авыл өчен мин иң зур, иң дәрәҗәле начальник саналам. Мин ялга кайтсам, авылның һәммә кешесе кунакка чакыра. Бармасаң үпкәлиләр. Гаиләгез бармы? Улым, хатыным бар. Ә сезнең ничек? Минем балалар өчәү. Сезнең вакытны алам инде мин. Иллә мәрәхәт, татар белән сөйләшү. Мин хәрби хезмәттә сезнең кебек зур дәрәҗәле татар кешесен очратканым юк иде әле. Тагын бармы безнең татардан шундый зур дәрәҗәле кешеләр? Бар. Керәшен татарларыннан мин Гордов, Ватутин дигәннәрен беләм. Очрашканыбыз да бар. Тагын генерал Новиков та бар дип ишеттем. Тик аны күргәнем юк. Ну инде Чанышев турында ишеткәнегез бардыр? Бар, тик күргәнем юк. Хөсәен Мәүлитов дигән генштабта эшләгән бер егет турында ишеткән идем. Әллә кая китте. Ишетелми соңгы вакытта. Ярар, иптәш майор. Сез курсларга алындыгыз. Мине исегездә калдырыгыз. Фрунзе исемендәге академиядә эшлим. Сезгә дәресләр дә бирермен әле. Безгә татарларга бер-беребезгә ярдәм итеп, аркадаш булып яшәргә кирәк. Гаврилов урыннан торды. Мин инде сезгә караганда бәләкәй кеше. Яшькә дә, урын дәрәҗә белән дә. Тик туры килсә, миңа тулысы белән ышана аласыз. Чын татар егете мин, иптәш полковник. Рәхмәт сезгә. 1941 елның март башында 10 айлык курсларын тәмамлап, майор Гаврилов Белоруссия хәрби округына полк командиры итеп билгеләнде. Округка китәр алдыннан үзе кебек майор Нигъмәтуллин дигән татар егете белән Антоновны ресторанга кунакка чакырды. Антонов ялынып тормады, риза булды. Бер генә шарт куйды. Цивильно, гражданский киемдә булыгыз, егетләр. Ресторанда ике сәгать чамасы утырып, өчесенә биш йолдызлы бер шешә армян коньяк эчтеләр. Ашап эчеп, азрак бер-берсен мактап, тостлар күтәрделәр. Иң матур тостны Гарифулла Нигъмәтуллин әйтте. Мин бу тостны үзебезнең татар халкы өчен тәкъдим итәм. Безнең халык кебек эшчән, тәвәккәл, акыллы һәм киң күңелле тагын берәр халык бар микән бу дөньяда? Юктыр дип уйлыйм мин. Әйдәгез, егетләр, үзебез өчен, татарлар өчен. Рестораннан чыктылар. Антонов такси чакырды. Урамда такси килгәнен көтеп тордылар. Антонов тирә-якны сагаеп кына күзәтте дә, быел җәй Германия белән безнең арада сугыш башланачак. Исән калырга тырышыгыз, егетләр. Әнә, такси да килә. Башта мин сезне озатып куйыйм, аннан кайтып китәрмен. 1941 елның 21 июне иде. Дивизия парткомиссиясендә коммунист, майор, полк командиры Гаврилов Петр Михайловичның персональный эше тикшерелә. Армия комиссар үзенең ялкынлы чыгышында минем Гавриловны коммунист диясем дә килми. Ул инде партиядән чыгарылып бетмәсә дә коммунист түгел. Ничек ди бит? Чак кына уйлап карагыз. Германия белән СССР арасында тынычлык договоры төзелсә дә, мин фашистларга ышанмыйм. Чик буенда Германия үзенең гаскәрләрен арттыра һәм ул безнең илгә басып керәчәк, ди. Наданлык, сәяси сукырлык бу. Иптәш Сталинга, иптәш Молотовка, коммунистлар партиясенә ышанмау. Без Германия белән союзник булып, бөтен җир шарында социализм урнаштырачакбыз. Без Советлар Союзында социализм төзибез. Ә милли социалистик партия иптәш Гитлер җитәкчелегендә социализмны Германиядә төзи. Ике бөек илнең даһие Сталин белән иптәш Гитлерның дуслыгына ышанмаган, алдалап коммунист булган Гавриловка безнең данлыклы коммунистлар партиясендә урын юк. Дивизия комиссары, тавышка куй. Дивизия комиссары урыннан тора. Сөйли башлый, ләкин тавышы калтырый. Барыгыз да Гавриловның дивизия конференциясендәге чыгышын беләсез. Ул Германия белән төзелгән договорны шик астына алды. Аңа партиянең ышанычы бетте. Армия командующийның комиссарының боерыгы белән ул полк белән командалык итүдән азат ителде. Гаврилов безнең партиянең аркасына хәнҗәр кадап, аны куркакларча сатты. Мондый сатлык җанның безнең данлыклы Ленин партиясенә кирәге юк. Шунлыктан кем дә кем Гаврилов коммунистлар партиясе сафыннан чыгарылырга тиеш ди, кулларыгызны күтәрегез. Комиссар үзе беренче булып кулын күтәрде. Төшерегез. Кемнәр каршы? Никодимов? Син каршымы? Кырыкны узган старшина аяк өсте басты. Әйе, мин каршы. Петр Михайлович иң яхшы, белемле, акыллы командирларның берсе. Мин аны гражданнар сугышыннан бирле беләм. Егерменең җәендә Деникинга каршы бергә сугыштык. Сез ялгышасыз, аны партиядән чыгарып. Иптәш старшина, сезгә бит бу сүзләрегез өчен җавап бирергә туры килер. Старшина бик тәвәккәл иде ахрысы. Туры килмәс. Границаның теге ягы тулы немец танклары. Бүген иртәгә сугыш башланачак. Сездә инде минем кайгы булмаячак. Бетте, Никодимов, утыр урыныңа. Битарафлар бармы? Угу. Берәү, икәү, өчәү. Гаврилов, партия билетыгызны менә монда, өстәлгә китереп салыгыз. Майор Гаврилов урыныннан торып басты. Миндә сез тапшырган партбилет юк. Армия полиция идарәсе сезнең ялган карарны расласа, мин әле анда да партбилетымны бирмәячәкмен. Старшина дөрес әйтте. Бүген иртәгә сугыш башланырга тора. Ә сез сугыша торган майорны партиядән чыгарга маташасыз. Баш юк сездә. Хушыгыз. Гаврилов чыгу ягына юнәлде. Ябыгыз ишекне! Чыгармагыз Гавриловны! Партбилетын өстәлгә салсын! Тик ишек ябырга кузгалучы берәү дә табылмады. Фатирына кайткач, Гавриил өстендәге парад мундирын салып, урындык аркасына элде. Хатынының борчулы күз карашын күрмәшкә салынып, тыныч кына, Катя, бик сусатты. Чәй әзерлә син. Иртәнге сәгать дүрттә снарядлар шартлаганнан Гаврилов сикереп торды. Ярым шәрә хатыны урын өстендә калтыранып утыра һәм бертуктаусыз чукына иде. Гаврилов тиз генә полевая формасын киде дә, хатынын ун яшьлек улын үбеп, штаб ягына чыгып йөгерде. Кичә дивизия комиссар алырга булышкан партбилеты урындык аркасына эленгән парад мундирының эчке түш кесәсендә торып калды. Һәм ул партбилет 1941 елның 22 июнендә фатир белән бергә янып көлгә әйләнде. Комиссарлар партбилетны тартып алып, Гавриловны коммунистлар партиясеннән куып чыгара алмадылар. 1945 елның май урталарында генерал штаб начальнигы генерал Антоновның өстәлендәге телефон шалтырый. Антонов трубканы ала. Тыңлыйм. Гафу үтенәм, иптәш генерал. Сезне генштаб дежурный борчый. Тыңлыйм сезне. Менә монда гражданский киемдәге бер кеше үзе турында сезгә доложить итүемне үтенә. Фамилиясе Гаврилов. Ул үзен майор ди. Гаврилов? Майор? Так точно. Сорагыз әле, Петр Михайловичмы? Мин сорадым инде, Петр Михайлович. Менә нәрсә, иптәш Сивцов. Сез ул майорны хәзер үк минем кабинетка алып менегез. Слушаюсь. Берничә минут үтүгә Антонов өстәл артыннан чыгып, О, Петр Михайлович, исән-сау икәнсең. Ничәмә ничә еллар үтте. Шатмын сине күрергә. Кая әле? Кочаклыйм әле үзеңне. Эх, син, татар егете. Гавриловның дулкынланудан йөзе кызарып чыккан. Һәм ул тамагына утырган төерне йота алмый иде. Көчкә сөйли башлады. Э, әллә каушадың? А? Я сөйлә. Э, ничегрәк әйтергә икән, дип уйлыйм. Син уйлап торма. Әйт күңелеңдәгеңне. Мин бит Алексей Иннокентьевич 4 ел немістә әсирлектә булган кеше. Антонов гаҗәпләнеп Гавриловка карап алды. Уз түрдән, Петр Михайлович. Утыр инде, зинһар. Петр Михайлович, утыр, утыр. Тартынма, уңайсызланма да. Син утырмагач, миңа да уңайсыз бит. Сөйлә, Петр Михайлович. Нәрсә сөйлим? Беләсең бит инде. Э, мин Фрунзе академиясендә бер ел укыгач, Белоруссиягә полк командиры итеп билгеләндем. Сугышны Брест крепостында каршы алдым. Шуннан Ну, китте сугыш, китте кырылыш. Көнне төннән аерган юк. Йокы килгәннән генә тәүлек үткәнен сизәсең. Тирә-як караңгы, кояш та юк, таң ату да, сугыш та үтереш. Һич уйламаган идем, крепость эчендә дә партизан сугышы алып барып була икән дип. Ничә көн сугыштыгыз? Э, мин җыйган халык 200 кешедән артык иде. Бу беренче көннәрдә. Ә инде 27 июньдә дүртәвенә калдык. Ә калганнар ну, сугышып һәлак булдылар. Аннан 27 июньнән соң нәрсә булды? Нәрсә булсын? Иптәшләр һәлак булдылар. Минем соңгы урын җир астындагы элекке ат конюшнысында булды. Такта, агач кисәкләре, брезент кисәкләре җыештырып, куш кебек нәрсә ясадым. Өстенә ат тиресе идем. Шунда кереп качып ятам. Чыгып бер ике нервсын үтерәм дә. Тагын кереп ятам теге ат тизәге белән күмелгән кушка. Атларга дигән солы бар. Шуны ашыйм. Эш китә башлады. Аңымны җуеп, куыш эчендә ятканда ыңгырашканмын ахрысы. Иртән күземне ачсам, носилкада ятам. Корал юк. Янымда ике немец солдаты басып тора. Икесе дә автомат тоткан. Берсе борылып акыра, "Оффен!" ди. Соңыннан концлагерьда белдем. Минем күзне ачканны әйтә икән. Шул менә. Син әсирлеккә төшкәндә кайсы числа иде? Төгәл белмим инде. Тик июльнең 30-ымы, 31-ме икән? Ай азагы иде инде. Антонов ышанып бетмәде. Июль түгел, июньдер, Петр Михайлович. Июль ае. Чөнки мин 40 көнгә якын сугыштым ул фашист этләре белән. Шуннан Шуннанмы? Әйе. Бреста больница кебек нәрсәгә салып дәваладылар мине. Бер атна узгач, мине күрергә өч зур генераллары килгән. Берсен бик зур фон Бок дигән генерал диделәр. Нәрсә карыйлар инде? Подвалларда айдан артык сугышкан батыр кешене карарга килгәннәр янәсе. Миңа шулай дип аңлаттылар. Ә больницадан соң кая алып киттеләр? Германиягә, концлагерьга. Сез әсирләргә бу сугышта иң авыр язмыш төште. Әйдә без синең белән, Петр Михайлович, болай итик. Шушы ике-өч көн эчендә мин сине Кызыл Армиягә кире кайтарып, хәрби хезмәткә урнаштырырга тырышып карармын. Тик син үзеңнең татар икәнлегеңне бүген бу көннәрдә бик афишировать итмә. Ни өчен? Сәбәпләр бар. Ә хәзер яз. Менә сиңа кәгазь, авторучка һәм кара. Син инде язу сызуны онытып барасыңдыр. Истәлекләрне язырга кушасыңмы? Германиядә сортировочный комиссиядә атна буе яздым. Нәтиҗәсе нинди? Ышанмадылар. Брестта шундый сугышлар барганын белмиләр дә. Өч көннән Гаврилов тагын Антонов кабинетында утыра иде. Алексей Иннокентьевичның вакыты бик аз. Шуңа ул сүзен кыска тотты. Бер кәгазь сузды. Менә шушы адрес белән район военкоматына бар. Анда сиңа майор дәрәҗәсен күрсәтеп, офицер таныклыгы бирерләр. Военком сиңа майор мундиры табар. Фатага төшеп, аңарга китереп бир. Таныклык сиңа иртәгә әзер булыр. Әгәр фотосын бүген тапшырсаң. Монысы бер, икенчесе. Менә шушы адрес белән НКВД управлениесенә барырсың. Сиңа анда Себердәге концлагерь начальнигы урынбасары итеп билгеләнгән назначение бирерләр. Өстән бик каты күрсәтмә бар. Немец тоткынлыгыннан кайткан офицерларны, генералларны кире Кызыл армия сафларына алмаска. Мин сине НКВД карамагына хезмәт итәргә махсус җибәрәм. Анда таныш егетләрем бар минем. Татарлардан. НКВД җитәкчелек иткән Тайшет концлагерыннан синең кебекне эзләмәсләр. Әй, сорамыйм да, гафу ит. Гаиләң ничек? Хатын да, ун яшьлек улым да сугыш башлангач юкка чыктылар. Эзли башлыйм инде хәзер. Ярар, эзлә. Таба алмасаң, мин ярдәм итеп карармын. Өстәленнән үрелеп, гәҗиткә төрелгән төргәкне алды. Сиңа акча монда. Бик күп булмаса да, ай ярым, ике айга җитәр. Гавриловның әнисенә язган соңгы хаты 1941 елның май аенда килгән. Шуннан соң хат-хәбәр дә, улы турында бер генә имеш-мимеш тә ишетелми. Әнисе берничә тапкыр военкоматка ярдәм сорап мөрәҗәгать итеп карый. Тик нәтиҗәсе булмый. Еллар үткән саен ана улының исән-сау кайтуын зур өмет белән көтә. Сүз ара сүз чыгып, күрше тирә яисә туган тумача юктыр инде Петя. Шушы кадәр гарасатта чик буенда кеше исән каламы соң инде дип ялыш ычкындырсалар, әнисе сүзне кырт кисә. Юкны сөйләмәгез. Минем улымны үтерә торган пуля немецтә әле коелмаган, бомбасы ясалмаган. Минем Петям туганда ук ак күлмәк киеп туган иде. Шуңа күрә ул сугышта үлмәячәк. 1944 елның җәендә ул авылдашларына болай дип сөйли. Караватта йоклап ятам. Урамда тып-тын икән дим. Тик кайчак сандугач кына сүтелдәп куя. Шул чак кемдер күн итекләре белән дөп-дөп басып, урам яктан килде дә, бармак очы белән генә тәрәзәгә шакый. Кем ул анда дип сорыйм. Әни, бу мин, ди Петя. Мине үлгән дисәләр, ышанма. Мин тере. Исән мин, әни! Кайта ул. Кайта сугыш беткәч. Менә күрерсез. Кайта ул минем улым, кайта! 1941 елның 14 декабрендә Әлбәдән авылына Себердән Тайшит шәһәреннән хат килеп төшә. Эчендә кечкенә генә кәгазь. Хат авыл совет исеменә язылган. Минем абыем, әнием исәнме? Исән булса, хатымны башта туганнарга бирегез. Алар минем турыда әнигә әйтерләр. Ә инде әнием исән булмаса, миңа хәбәр итегез дигән. 1947 елның октябрь уртасында Себердәге Тайшет каласы читендә урнашкан япон әсирләре яшәгән концлагерь начальнигы үзенең урынбасары майор Гавриловны чакыртып алды. Аны алып кайтырга үзенең шоферын махсус җибәрде. Тайшет урамнарын узганда Гаврилов шофердан татарча сорады. Фәрит, нигә чакыра икән? Син белмисеңме? Белмим бит, Гаврилов абый. Шулай да мин кергәндә кабинетында зәңгәр түбәле фуражка кигән бер подполковник утыра иде. Кабинетка кергәч, Гаврилов үзенең начальнигына доклад ясады. Иптәш концлагерь начальнигы, майор Гаврилов сезнең боерык буенча килде. Өстәл кырында утырган подполковник телгә килде. Син, майор, үзеңнең начальникка мөрәҗәгать итәргә нигә миннән рөхсәт сорамыйсың, а? Мин сезне белмим. Сез подполковник минем өчен начальник түгел, ә старший гына. Монсы Кызыл Армия уставы буенча. Ну-ну. Хәзер карарбыз, кем старший, кем начальник икәнне. Кабинет хуҗасына борылды. Син бар. Берәр сәгать йөреп кер. Мин бу майорга бераз Кызыл Армия уставын өйрәтим әле. Майор торып чыгып китте. Ну, иптәш майор, әйдәгез, әңгәмә корыйк. Мин сорыйм, сез җавап бирәсез минем сорауларга. Миңа сораулар бирергә кем булдыгыз әле сез? Ни өчен мин сез биргән сорауларга җавап бирергә тиеш? Сез, майор, минем кем икәнне чамаламаска әллә дуракмы? Сезгә миннән нәрсә кирәк? Сорау бирер алдыннан миңа документыгызны күрсәтегез. Югыйсә мин сезнең белән сөйләшеп тә тормыйм. Чыгам да китәм. Полковник кызыл катыркалы кечкенә таныклык чыгарып Гавриловка күрсәтте. Мин сезнең таныклыкны укып, сезнең кем икәнегезне белмичә, барыбер сезнең белән сөйләшмәячәкмен. Полковник урыннан торып, зәңгәр фуражкасына үрелде. Мин сезне хәзер алып китәм. Мине алып китәргә сезнең документыгыз юк. Мин хәзер НКВДдан наряд чакырам. Мин сезне Мин 4 елга якын фашист концлагерьларын үтеп, күп михнәт күргән ир кеше. Үлемнең күзенә туры карадым мин. Син илен саткан. Ага. Алай булса, Сталин малае Яков та илен саткан булып чыгамы? Полковник фуражкасын өстәлгә куеп, сүзсез генә таныклыгын чыгарып, Гавриловка сузды. Гаврилов ачып укыды. Угу. Галимуллин? Сез татармыни? Татарин? Ну и что? Ничего. Сезгә бер генә сорау. Нинди? 1945 елның язында Кызыл Армиядә хезмәт итәргә калырга сезгә кем ярдәм итте? 1945 елның язында да, җәендә дә Кызыл армиядә калырга миңа беркем дә ярдәм итмәде. Мине Кызыл армиядә калырга үтенделәр. Кемнәр? Сортировочный комиссиядә, Германиядә үк. Шунлыктан мине Союзга кайта торган әсирләр утырган эшелон начальнигы итеп билгеләделәр. Алдыйсыз. Мин алдамыйм, булганны сөйлим. Сортировочный комиссия документларын карагыз. Тик сез мин сөйләгәнне аңлый торган кеше түгел. Ни өчен шулай дисез? Чөнки сез бер көндә фронтта булмагансыз. Сугыш күрмәгәнсез. Сезнең әйткәннәр дөрес. Мин сугышта булмадым. Тик партия кушуы буенча мин фронттан да җаваплырак җирдә эшләдем. Сез безгә Кызыл армиядә калырга кем ярдәм иткәнен әйтеп, шуны язып, кул куеп бирәсез. Без сезне Кызыл армиядә калдырып, полковник дәрәҗәсе ала торган урынга күчерәбез. Кая инде ул? Иркутский каласына, Кызыл казармаларга, полк командиры урыны. Ага. Каласы да шәп, дәрәҗәсе дә югары. Полк командиры. Мин ул дәрәҗәдә 41 елда булган идем инде. Мине Брест крепостен яклап күрсәткән батырлыгым өчен һәм сатлык генерал Власов армиясенә язылмаган өчен Кызыл армия сафында калдырдылар. Шулай дисез инде. Шулай дим. Сез 1945 елның 23 маенда Кызыл армия генштабы начальнигы, армия генералы Антонов белән генштаб бинасында очрашкансыз. Генерал белән нәрсә турында сөйләштегез? Мин генерал Антоновны белмим, чөнки күргәнем юк. Минем аңа ни катнашым бар? Антонов та сездә икегез дә татарлар. Ул генерал Антонов татармыни? Татар? Һей, белмәгәнмен. Аның генштаб начальнигы икәнен, татар икәнен белсәм, менә монда интегеп хезмәт иткән булыр идемме? Эт кебек. Әллә кайчан Иркутскка түгел, Мәскәүгә полк командиры булып күчкән булыр идем. Рәхмәт сезгә, әйттегез Антонов турында. Бүген үк Генштабка аның исеменә хат язып салам. Ул анда юк инде. Төшерделәр аны. Кая куйдылар? Атмаганнардыр бит. Кавказ артына. Хәрби округ командующий ярдәмчесе итеп Мәскәүдән озаттылар аны. Нык, түбән төште ул. Ул чыннан да татармы? Татар инде, татар, тик керәшен. Димәк, сез аны белмисез инде. Кызганычка каршы, белмим шул. Шулаймы? Шулай. Дәшмичә байтак утырдылар. Гаврилов тамагын кырды да сорады. Әйдә, мин биргән сорауга син чын татар егете булып җавап биреп кара әле. Мине алда нәрсә көтә? Минем язмыш сезнең кулда бит хәзер. Сезне ике юлның берсе көтә. Беренчесе. Антонов ярдәм иткәнне танысагыз, сезгә хәрби карьера ачыла. Полковникка кадәр гарантия. Танымыйсыз икән, гражданка. Иң начары, утыртулар да мөмкин. Белмим мин Антоновны. Таныш түгел мин аның белән. Мин кем дә ул кем? Сез Гаврилов Петр Клыпа дигән кешене беләсезме? Петр Клыпа? Әйе. А, беләм, нигә белмәскә? Ул малай Брестта полк ул иде. Сезнең полктамы? Юк, бездә түгел. Сугыш башланганчы мин аны күрше полкта күргәли идем. Бергә сугыштык Брестта. Бик кыю. Башсыз, батыр малай иде. Нигә сорыйсыз? Төрмәдә ул урлашкан өчен. Сорап алганда шул биргән күрсәтмәләр бездә, НКВДда. Хәзер аңа 19 яшь. Брест крепостында кызылармейцларны, кече командирларын бергә туплап, бик оста сугышкан майор Гаврилов турында ул Петр Клыпа бик тә кызыклы һәм кыйммәтле мәгълүматлар биргән. Син ул, майор Гаврилов? Петр Клыпа булгач, мин ул, майор Гаврилов, иптәш подполковник. Сездән сорап алырга мине монда махсус җибәрделәр. Петр Клыпа күрсәткәннәр сезгә ярдәм итәчәк. Брест крепостында шул кадәр каты сугышкан майорга кемнең генә кулы күтәрелер икән? Менә шулай язсагыз, рәхмәт сезгә. Ярар инде. Мине гафу итегез. Петр Михайлович, сез чын батыр бит. Тик сине армиядә калдырмаячаклар. Монысы көн кебек ачык. Мин сезнең белән сөйләшү турында рапорт язганда, аңа инде 47 яшь, хезмәтенә, выслугасы, әсирлекне санамаганда да 25 елдан артып киткән язармын. Пенсия тиеш аңарга дип нәтиҗә ясармын. Рәхмәт сезгә. Мин сездән мондый мәрхәмәт көтмәгән идем. Татар егетләре бит без, Петр Михайлович. 23 көннән майор Гавриловны гражданкага, запаска озаттылар. Галимуллин чыннан да шәп татар егете булып чыкты. Запаска озатылган Совет армиясе майорына 912 сум пенсия билгеләделәр. Фин сугышында алган Кызыл Йолдыз ордены белән Брест утында югалткан партбилетын гына кире кайтармадылар. Демобилизацияләнгән майор Гаврилов Казан каласыннан 30 чакрымнар ераклыкта урнашкан туган авылы Әлбәдәнгә кайтып төште. Авылда әнисенең йорты иске, яртылаш җиргә сеңгән бер алачык иде. Җир идән. Гаврилов Брест крепостында юкка чыккан хатынын да, 1901 елда туган улын да таба алмады. Тайшетта ире Ватан сугышыннан кайтмаган 1919 елда туган Мария Григорьевна дигән тол хатынга өйләнде. Ул хатынның 6 яшьлек кызы да булган. Кайтуына 3 көн узгач, район үзәге Питрәчкә җәяүләп чыкты да, юл уңае бер йөк машинасына туры китереп, Казанга китте. Исәбе демобилизацияләнгән майор буларак, Казаннан фатир алу иде. Шул фатир дип Казан, Әлбәдән арасын ике айдан артык таптады. Өлкә хәрби комиссары мөрәҗәгать язып, аны Югары Совет рәисе Динмөхәммәтовка кертте. Аның фатир бирүендә комиссарның шиге юк иде. Сыналган ысул. Динмөхәммәтов утырган урыннан да тормады. Тонык кына битараф тавыш белән сорады. Сез 41-дә немецка әсир төшкән майор Гавриловмы? Немецлар мине аңсыз хәлдә әсир иттеләр. Син сатлык җан. Гитлерга хезмәт иткәнсең. 4 елга якын. Гитлердан сора фатир. Сиңа Казанда фатир юк һәм булмаячак. Вон! Ниндер скамьяда сәгатьтән артык утырды Гаврилов. Башында бер генә дә уй юк. Тик башы бик каты чыңлый иде. Ул елларда Гавриловның күргәннәрен, михнәтләрен сөйләп тә, язып та аңлатырлык түгел. Байтак еллар узгач, Петр Михайловичтан сораганнар. Петя абый, шул кимсетелгән елларда иң авыры кайсы булды? Динмөхәммәтовның кабинетыннан куып чыгарганымы? Юк, ул түгел. Динмөхәммәтов башсыз бер дурак иде бит ул. Иң авыры минем өчен менә нәрсә булды. 48 елда әнинең землянкасында яшәдек без дүртәү. Мин колхозда үгез җигеп, Питрәчкә иген ташыйм, киндер капчыкларда. Өйгә яисә правлениегә кереп чыкканчы, берничә капчык пычак белән ярылган була. 10-11 яшьлек малайлар эше инде. Җир тулы орлык. Сугыштан кайтмаган әтиләренең үчен миннән алалар. Но ерак та китмәгәннәр. Сатлыкҗан! Гитлер эте! Гитлер халуй дип кычкыралар. Шуннан авылдан чыгып киттегезме? Малайларга үпкәләп китмәдем мин. Питрәчтән военком колхоз рәисенә шалтыраткан. Бүген үк, хәзер үк Гаврилов авылдан чыгып китсен. Югыйсә бүген төнлә белән аны кулга алалар дип. Караңгы төшү белән җәяүләп чыгып киттек. Питрәчкә кермәдек, туп-туры Шәлегә, аннан Казан тимер юл вокзалына. Фин сугышына кадәр Краснодарда хезмәт иткән идем. Шунда киттек. Башкача барыр урын юк иде. Краснодарга баргач, бик зур авырлыклар белән генә сельхозбанкка страховой агент булып урнаштым. 1950 елда җир алып, саманнан кирпич сугып, Гаврилов үзенә аерым өй сала башлый. Шул ук елның көзендә Әлбәдәннән 80 яшьлек әнисен үз янына алдыра. Әнисе килгәндә Петр Михайловичның иске гимнастерка, пычранып беткән чалбар кигән хәлендә кое казып йөргән чагы була. Әнисе улын кочаклап ала да, Менә улым, мин менә монда Краснодар туфрагы булырга килдем инде. Өеңне калай белән япкансың бит. Каян акча юнәттең? Безнең авылда сатучы Михаилның гына өе калай белән ябылган иде бит. Кайгырып, башыңны түбән иеп йөрмә, улым. Горур тот башыңны. Минем кебек 80-гә җитәрсең әле син. Безнең нәсел озак яши ул. Синең белән әле бөтен ил горурланачак, ди. Гавриловның әнисе Александра Ефимовна Гаврилова 1951 елның март аенда Краснодарда үлә. 1956 елның көзе иде. Солдат шинеле, итеге, бүреге кигән Петр Гаврилов кино тәмамлангач клубтан чыкты. Клуб баскычыннан төшеп, өй ягына атлый башлаган иде, фамилиясен әйтеп берәү туктатты. Вы, Гаврилов. Эш нәрсәдә? Сез миңа бик кирәк. Сез кем? Мин язучы. Сергей Сергеевич Смирнов булам. Ә Мәскәү язучысы мин. Таныш булыйк. Сезнең белән минем танышасым килми. Хушыгыз. Сезгә дустыгыз генерал Антоновтан сәлам. Дустымнан? Генералдан? Антоновтан? Әйе. Генерал Антонов сезгә сәлам әйтте һәм кечкенә генә кәгазь язды. Менә ул. Гаврилов электрлы лампочкасына якынлашып, кәгазьне укыды. Анда Петр, синең белән язучы Смирнов очрашып сөйләшергә тели. Кире барма, Петя. Синең дустың Алексей Антонов. 10 ноябрь 1956 ел дип язылган. Ничек тапты икән ул мине? Антонов яңадан генштабта. Хәзер ул тагын зур начальник булды. Миңа сезнең белән очрашып, Брест крепосте оборонасы турында язарга киңәш бирде. Монда сезнең дус полковник Бредников яши икән. Антонов аңа шалтыратып, мине сезнең белән таныштырырга кушты. Кино башланыр алдыннан полковник миңа сезне күрсәтте. Ни өчен минем турыда язмакчы буласыз инде? Петр Михайлович, мин кунакханә йортында туктадым. Әйдәгез, шунда киттек. Яисә иртәгә иртүк килегез. Шунда сөйләрсез миңа Брест крепость турында. Ну, нигә анда барырга? Әйдә миңа киттек. Мин үз йортым белән яшим. Хатыным да бик әйбәт кеше. Мин дә тырышсыз. Сөйләрмен барсын да. Быел Мәскәүгә бардым мин, үзәк комитетка. Бик начар каршы алдылар. Мин сөйләгәннәрне юләп тыңламыйлар да, ышанмыйлар да. Кычкырып-кычкырып көләләр генә. Әкият сөйлисең диләр. Эштә кешеләрнең вакытын алып, башка бимазалап йөрмәгез дип, бер инструктор хәтта куып чыгара язды. Шул кадәр гарьләнеп чыгып киттем. Ничек ташланмаганмындыр Мәскәү елгасына. Нишлим? Хатын белән кечкенә кыз бар. Шулар хакына калдым, суга сикермичә. Сугышканда кирәк идек. Ә хәзер бәябез сукыр бер тиен дә тормый. Шулай булып бетәсен белгән булсам, барып та тормас идем Мәскәүгә. Минем инде хәзер яшисем дә килми. Бу турыда башка бер кемгә дә сөйләмәм дигән идем. Инде менә Алексей Иннокентьевич үтенә. Сезгә сөйләргә. Әйдә, киттек безгә. Хатын мин кайтмый торгач, кая керергә белмидер инде. Әйдә. Икенче көнне язучы Сергей Сергеевич Смирнов Гавриловларга күченде һәм аларда 8 көн яшәде. Майор Гаврилов белән атаклы язучы көн-төн дигәндәй Брест крепость хакында сөйләштеләр. Сергей Сергеевич Смирновны Мәскәүгә озатканда Гаврилов әйтә. Я атыгыз мине, я аклагыз. Башка чыдар әмәлем калмады. Миңа хәзер монда яшәү әсирлектән дә авыр. Язучы Сергей Смирнов Брест крепостен яклаучыларның искиткеч батырлыкларын бөтен илгә җиткерә. Партия үзәк комитетына кадәр бара. Шуның нәтиҗәсендә 1956 елның апрелендә Гавриловны Мәскәүгә чакыртып алалар. Аның күрсәткән батырлыкларына ниһаять ышаналар. Шул елның җәендә беренче тапкыр ул Брест крепостендә була. Аны яклап сугышкан ветераннарның беренче очрашуында катнаша. Бу очрашуны язучы Сергей Сергеевич Смирнов оештыра. Очрашу вакытында Петр Михайлович янына бер хатын килә. Петр Михайлович, сез белмисезме әллә? Хатыныгыз Екатерина исән бит? Гаврилов агарып чыга. Кая ул? Моннан 60 чакрым ераклыкта инвалидлар йортында. Аягына басып йөри алмый ул. Шул көнне Гаврилов машина алып, теге хатын белән инвалидлар йортына китә. Екатерина Григорьевна яткан бүлмәгә башта хатын үзе генә керә. Катя, йокламыйсыңмы? Юк, йокламыйм. Тыңладым. Петя Бреста исән икән. Күрәсең киләме? Әлбәттә. Тик ул килер микән соң? Шул чак Петр Михайлович килеп керә. Кочаклашу, елашу. Гавриловның улы да исән, һәм ул хәрби хезмәттә икән. Николай Гаврилов 1943-44 елларда партизан булган. Петр Михайлович авыру хатынын калдырып китә алмый. Аны үзе белән Краснодарга алып кайта. Икенче хатыны Мария аларны ачык йөз белән каршы ала. Рәхимсез сугыш, кырыс тормыш тарафыннан имгәтелгән өч кеше, ике бала бер гаиләгә җыйналып дөнья көтә башлыйлар. Тик Екатерина Григорьевнаның гомере озын булмый. Ул 1956 елның декабрендә Новороссийск госпиталендә үлә. шул шәһәрдә күмелә. 1957 елда Брест батыры, Татарстан улы майор Гаврилов Петр Михайловичка Советлар Союзы Герое исем бирелә. Әнисенең әйткәне дөрескә чыга. 1945 елгы Җиңүгә 30 ел тулганда, 1975 елның маенда Гаврилов белән үзәк телевидениедә очрашу тапшыралар. Диктор Гавриловтан Брест крепосте өчен айдан артык барган сугышларын сөйләткәч, нәтиҗә ясап болай ди. Тик урыс милләтеннән булган батыр гына Брест крепосте оборонасын оештыра ала. Концлагерь тәмугларын үтеп, хәрби антка тугры булып калалар. Дикторның бу сүзләренә Гаврилов әкрен генә Я не русский, я татарин. Что? Что вы сказали? Я вас не понял. Я не русский, я татарин. Шуннан соң Гавриловны башкача үзәк телевидениегә кертмиләр. Аның белән очрашуларны бөтенләй туктаталар. 1979 елның гыйнварында Советлар Союзы герое Петр Михайлович Гаврилов 79 яшендә вафат була. Үзенең Советлар Союзы Югары Советына язган үтенече буенча аны Брест крепостында һәлак булган солдатлар янында җирләделәр. Сез язучы Зәки Зәйнуллинның Майор Гаврилов дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакль тыңладыгыз. Әсәрне Әсхәр Шакир башкарды. Тапшыруның тавыш операторы Гөлнара Хикматуллина, режиссеры Рамил Һидиятулла, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам.